إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله في محكم تنزيله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Галәмнәрне юктан бар кылып, безләрне халык иткән, тәрбияләгән Аллаһ Раббыбызга барча хәмд сәнәләребез, улуглау мактауларыбыз булсын. Шәһадәт китерәмен, Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар, Аллаһ бер. Һәм шәһадәт китерәмен, Мухаммад ибн Габдуллаһ Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм шәриф булган кулыдыр. Аллаһ аңа, аның гаиләсенә һәм аның сахабаларына салават шәрифләрен насип әйләсә иде. Аллаһ Раббыбыз әгәр дә кемне дә булса үзенең гаделлеге белән туры юлдан яздырса, аны беркем дә бүтән туры юлга чыгара алмас. Аллаһ Раббыбыз әгәр дә үзенең рәхмәте белән кемне дә булса җәннәт юлына китерсә, аны бүтән беркем дә ул юлдан адаштыра алмас. Аллаһ Раббыбыз изге китабында әйтте: "И иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хакыйкый тәкъвалык белән куркыгыз һәм бары тик мөселман булып кына үлегез" диде. Әмма бәгъд, мөхтәрәм җәмәгать, без эшли алырлык, без кәсеп итә алырлык иң зур нәрсә ул безнең тәкъвалыгыбыз. Һәм бу дөньяда иң зур җыйган әйберебез кыямәт көнендә безгә иң зур уңыш китерәчәк әйберебез ул тәкъвалык булып тора. Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Ва тазавваду фа инна хайра ззади тәкъва." Әзерләнегез ди, җыйгыз әйберләрегезне дип әйтә. Улы юлга, Аллаһка килеп басуга әзерләнегез, хәстәрләнегез. Һәм иң хәерле әзерлегегез ул сезнең тәкъвалыгыз дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһы Тәгалә Коръәндә безне күп аятлары белән безнең ахыргы барачак урыныбыз кыямәт көне белән кисәтә. Кыямәт көненә килерсез, ничек басырсыз, ничек сорау бирерсез, ничек җавап бирерсез дип Аллаһ Тәгалә безгә һәр вакыт Коръәндә искә төшерә. Хиҗр сүрәсенең 92-нче аятында Аллаһ Тәгалә әйтә: "Фавараббика ланасъаланнахум аҗмаин." Синең Раббың белән ант итәмен, һәр берсеннән сорау алырбыз дип әйтә. Амма кану яъмалун. Аларның бу дөньяда эшләгән һәр бер эшләре өчен сорау алачакбыз дип әйтә. Һәм бер генә кеше дә, мөхтәрәм җәмәгать, ул сораудан кача алмас. Бер генә кеше дә: "Мин гомерем буе гади кеше булдым, мин гомерем буе урламадым, кеше балына тимәдем", яки кемдер әйтер: "Мин гомерем буена намазда булдым, ураза тоттым" дип әйтер. Әмма ләкин һәммәсе дә Аллаһ Тәгалә каршында басып торачаклар. Һәммәсе дә бернинди аклану белән дә ул сораудан, ул хисаптан котыла алмаслар. Һәм Аллаһ Тәгалә безгә әйтә: "Валау шаа Аллаһу лаҗa'алакум умматан вахида." Аллаһ теләсә, аларның бөтенесен дә бер уммат итеп кылыр иде дип әйтә. Ягъни кешеләрне бер милләттән, кешеләрне бер диннән кылыр иде дип әйтә. Бөтенесе дә хак юлда, бөтенесе дә изгелекне белә, бөтенесе Аллаһка гыйбадәт кыла дип Аллаһ әйтә. Теләсәм шулай эшләр идем дип әйтә. Әмма ләкин Аллаһның хикмәте, Аллаһ безне бу дөньяда сыный.
Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә: "Валаки юдиллу ман яша ва яһди ман яша". Әмма ләкин Аллаһ Тәгалә кемне тели хак юлдан биздерә, кемне тели туры юлга чыгара. "Вала тусалунна амма кунтум та'малун". Һәм һичшиксез сез ни эшләгәнегез өчен, нинди гамәлләр кылганыгыз өчен Аллаһ Тәгалә каршында сорау алыначаксыз дип әйтә. Һәм Аллаһ Тәгалә бу сорау алуны гади кешеләргә генә түгел, хәтта пәйгамбәрләргә, илчеләргә дә әйтә. А'раф сүрәсенең 6-нчы аятында Аллаһ Тәгалә әйтә: "Фаланас'аланна аллазина урсила илейхим ва ланас'аланна алмурсалин". Кемнәргә илчеләр җибәрелде, кешеләр, аларның өммәтләре, без алардан да сорау алачакбыз ди. Һәм илчеләрнең үзләреннән дә сорау алачакбыз дип әйтә. Шуңа мөхтәрәм җәмәгать, шәфәгать хадисендә ишеткәнегез бардыр. Аны күп тапкыр кабатлыйлар минбәрләрдән, китаплардан. Әйме, кешеләр кыямәт көнендә шәфәгатьче эзли башларлар. Кем генә соң безне Аллаһ Тәгаләнең ачуыннан, газабыннан коткарыр, кем генә соң безне җәннәтле кылыр дип эзли башларлар. Килерләр Нух пәйгамбәр янына. Ул инде буйыккан хәлдә булыр. Килерләр Ибраһим янына, килерләр Муса алейһиссалам янына, килерләр Айса пәйгамбәр янына. Аллаһ Раббыбыз аларның һәммәсенә дә салават шәрифләрен насип әйләсен. Һәм шунда ахырда килерләр Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям янына, һәм ул шәфәгать кыла башлар. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, кешеләр дә, өммәт тә, аларның илчеләре дә Аллаһ каршында җавап тотачаклар. Һәм шуңа күрә илчеләр дә бу кешеләрнең Аллаһ Тәгаләнең мәхлуклары арасында иң хәерле бәндәләре, алар да җавапка тартылгач. Димәк, син гади кеше кутылырмын, качып калырмын, пусып калырмын, күрмәсләр, ишетмәсләр дип һич тә уйлама. Һәм бер хадистә мөхтәрәм җәмәгать, Умму Ала ал-Ансария исемле сахабия хатын әйтә: "Мухаҗирләр ди Мәдинәгә күченгәч ди, ансарлар арасында, ансарлар Мәдинәдә яшәүче сахабалар арасында жреби ата башладылар ди. Фәлән мухаҗирне кайда яшәргә, кертергә, кайда урын бирергә, ничек аңа ярдәм итәргә. Һәм ди безнең йортыбызга дип әйтә, кем чыкты ди? Усман ибн Мазгун исемле бер сахаба чыкты дип әйтә. Мухаҗир. Һәм бу ди күченгәч, Мәдинәдә яши башлагач авырды дип әйтә, ширләде. Һәм күпмедер көннән соң үлде дип әйтә, вафат булды. Һәм шунда Аллаһ илчесе моның янына килә. Монда җаназага әзерләнәләр, кәфенлиләр. Моның янына килә дә, һәм шунда бу хатын, бу сахабия хатын әйтә: "Рахматуллаһи алейка Абус-Саиб". Эй Абу Саиб, эй Гусман дип әйтә, шушы кешегә мөрәҗәгать итеп инде. Аллаһның сиңа рәхмәте булсын. Шәһадәт китерәмен, Аллаһ Тәгалә сиңа күркәм рәвештә сине каршылаячак. Аллаһ Тәгалә сиңа юмарт булачак дип әйтә. Аллаһ адарит тебе своей щедростью дип әйтә. Һәм шунда пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шаккатып нәрсә дип әйтә? "Ва ма юдрика анна Аллаһ кад акрама". Син кайдан беләсең? Ул кешегә Аллаһ Тәгалә үзенең юмартлыгын бирер дип кайдан моны беләсең дип әйтә. Аллаһның юмартлыгы дигән сүз монда җәннәтле булыр дигән сүз. Әлбәттә бу сахаба яхшы кеше иде. Бу сахаба Аллаһ илчесенең якын сахабаларының берсе иде. Әмма ләкин пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә ди? Кайдан беләсең дигәч, теге хатын әйтә: "Белмим" ди, Аллаһ илчесе ди. Һәм шунда пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Әйе ди, бу кешегә, бу сахабага үлем килде" дип әйтә. Аллаһдан әҗәле килде ди. Һәм мин аңа изгелек телим дип әйтә. Хәерлесен телим ди. Әмма ләкин мин үзем дә Аллаһ илчесе дип әйтә. Үзем дә һәм сез дә ничек булырсыз кыямәт көнендә икәнлеген белмим дип әйтә. Ягъни Аллаһ Тәгалә безне ярлыкармы? Аллаһ безне җәннәткә кертерме? Яки кертмәсме? Хәтта мин үзем дә Аллаһ илчесе буларак белмим дип әйтә. Һәм шуннан соң бу сүзләрне ишеткәч, теге хатын әйтә: "Валлаһи" дип әйтә. "Аллаһ белән ант итәмен, бүтән бер кешене дә мактамыйм" дип әйтә. Бер генә кешегә дә мактау сүзләрен әйтмәячәкмен дип әйтә бу сахабия хатын. Димәк, нәтиҗә бу хадистә нинди нәтиҗә? Аллаһ илчесе, Аллаһ Тәгаләнең иң сөйкемле бәндәсе була торып та, ул күкрәк сугып мактанмый: "Мин җәннәт әһле, мин фәлән, мин төгән" дип. Юк, җәмәгать.
Һәм шуңа күрә без үзебез дә үз белдегебездән чыгып, теге кеше яхшы иде, җәннәттә була ул. Ул җәннәт әһле инде, ул фәлән, ул төгән дип мактау сүзләрен әйтергә тиеш түгелбез. Ни өчен? Чөнки кем чынлап та конкретно һәрбер кеше җәннәттәме яки җәһәннәмдә булачагын бары тик Аллаһ Тәгалә белә. Әбу Ләһәб ул кайда була? Җәһәннәмдә була. Ни өчен? Аллаһ Тәгалә аның турында әйтте. Мусага каршы көрәшкән Фиргаун ул кайда була? Ул җәһәннәмдә була. Кайдан беләбез? Аллаһ Тәгалә Коръәндә хәбәр итте. Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям кайда булачагын шулай ук Коръәндә һәм хадисләрдә әйтелә. Шулай ук сахабаларда араларында бар махсус пәйгамбәрбез хәбәр итте. Абу Бәкр җәннәттә, Гомар җәннәттә, Госман җәннәттә, Гали җәннәттә дип әйтте. Кайдан белде ул аны? Аллаһ Тәгалә аңа хәбәр итте. Шуңа мөхтәрәм җәмәгать, безнең кагыйдәбез бер генә кешене дә Аллаһтан уздырып, бу җәннәттә, бу җәһәннәмдә дип әйтергә ярамый. Икенче бер хадисендә пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, һәм бу ике хадистә алар Сахих аль-Бухари хадисләр җыентыгында килә. Аллаһ илчесе әйтте, җәннәткә ди бер генә кеше дә үз гамәле белән кермәс дип әйтә. Һәм шунда сахабалар, Аллаһ илчесе, син дә гамәлең белән генә кермәссеңмени дигәч, пәйгамбәрбез әйтә, юк ди. Мин дә үз гамәле белән кермәм дип әйтә, илля мәгәр Аллаһ Тәгалә миңа үзенең рәхмәтен, фазилатын бирсә генә, шул вакытта гына җәннәткә керәм дип әйтә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, мин хөтбәнең башында да нәрсә дип әйттем. Аллаһ Тәгалә гаделлеге белән кемне хак юлдан яздырса, аны бер кем дә бүтән туры юлга чыгара алмый. Чөнки Аллаһ гадел, Аллаһ белә кем буласы иде аның. Аллаһ белә аның йөрәгенә нәрсә булганлыгын. Һәм ул җәһәннәмгә китсә, димәк Аллаһ гадел хөкем чыгарды. Әмма ләкин кем дә булса, әгәр дә җәннәткә керә икән, ул үз гамәле белән түгел. Намазлар укыдым гомерем буена, вот шуның бәрабәренә, шуның хисабына җәннәткә керәм дип әйтү дөрес түгел. Аллаһ рәхмәте белән. Чөнки безнең гомеребез буена кылган гамәлләребез Аллаһ ниғмәтләренең бер өлешен дә капларга җитми. Күз турында ишеткәнегез бардыр. Бер кеше гомере буена гыйбадат кылган. Бу инде пәйгамбәребезгә хәтле яшәгән халыклар арасында гомере буе мәчеттән чыкмаган, гыйбадат кылган. Һәм шунда вафат булгач, Аллаһ Тәгалә бу кешегә әйтер ди, кир ди җәннәтемә минең рәхмәтем белән дип әйтә. Һәм бу кеше әйтер ди, юк Раббым дип әйтә, гамәлләрем белән керәм дип әйтә. Мин гомерем буена гыйбадат кылдым ди. Һәм шунда Аллаһ Тәгалә әйтә, куйыгыз мизанга аның бөтен гамәлләрен, икенче якка аның күрү сәләтен, күзен куйыгыз дип әйтә. Аның бу дөньяда күреп яшәгәнлеген, күрү ниғмәтен куйыгыз ди. Һәм шунда нәрсә була? Аның бер генә күзе шушы бөтен изгелекләрен авыштыра. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, шуннан соң инде бу кеше үзенең хатасын аңлап, эй Раббым, җәннәтеңә үзеңнең рәхмәтең белән кирт дип әйтә. Шуңа мөхтәрәм җәмәгать, нәтиҗәдә бер генә кеше дә кыямәт көнендә хисаптан кутыла алмас. Хисапка тартылырлар. Һәм пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, җәннәткә 70 мең кеше хисапсыз керерләр ди, ләкин алар искәрмә, алар исключение. Һәм бөтен кеше җавапка тартылыр, һәм җәннәткә керүчеләре дә Аллаһның рәхмәте белән керерләр дип әйтелә. Шулай ук мөхтәрәм җәмәгать, кеше вафат булгач, аның иң беренче сорау алына торган урыны ул аның кабере. Һәм кабергә күмелүгә үк аның янына ике фәрештә килер дип әйтә пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Мәйтне утыртырлар ди, һәм сорарлар ди, синең Раббың кем? Алар әйтерләр, Раббым, мәйт әйтер, Раббым Аллаһ ди. Алар сорарлар, динең нинди? Ул кеше әйтер ди, динем ислам ди. Өченче тапкыр сорарлар, сезгә җибәрелгән кеше кем иде? Һәм шунда мәйт әйтер, ул Аллаһ илчесе иде дип әйтер ди. Һәм шуннан соң күктән тавыш ишетелер, минем кулым дөресен әйтте. Җәннәттән аңа ятак җәйгез, җәннәт киемнәрен аңа киендерегез, һәм аңа җәннәттән бер ишек ачыгыз дип әйтә. Димәк, газапның да, ниғмәтнең дә башы ул кабердә. Һәм шулай ук шул хадистә әйтелә, әгәр дә имансыз бәндә каберенә кереп ятса ди, аңа ике фәрештә килерләр, аны утыртырлар һәм сорарлар, Раббың кем?
бу гөнаһсыз, имансыз бәндә әйтер белмим дип әйтер. Шуннан алар яңадан сорарлар, динең нинди? Мәйет әйтер белмим ди. Һәм шунда өченче тапкыр сорарлар, пәйгамбәрең кем? Ул яңадан белмим дигәч, һәм шунда күктән тавыш ишетелер. Һәм әйтелер, ул ялган сөйләде. Каберендә ятагын уттан ясагыз һәм каберенә җәһәннәм ишеген ачып куегыз дип әйтелер. Һәм шунда, мөхтәрәм җәмәгать, бу кеше кыямәт башланганчыга хәтлек кабер газабын татып ятачак. Шуңа Усман ибн Аффан кешене кабергә күмгәч җылый башлады. Һәм шунда сорадылар, ник Усман, ник җылыйсың дип әйтә. Кеше инде вафат, инде булды, инде күмдек дигәч, ник җылыйсың дигәч, Усман әйтте, бу ди кешенең ахирәттәге тормышының беренче адымнары дип әйтә. Әгәр дә монда яхшы булса, алдагы килә торган хисаплары, кыямәттә басып торулары алар тагын да җиңел булачак ди. Әгәр дә монда авыр булса, кабердә авыр булса ди, кабердә газапка дучар ителсә ди, ул ди алдан соң килә торган эшләре, кыямәт көне һәм башкасы ул тагын да авыррак булыр дип әйтелер. Шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә безнең динебезне нигезен тәшкил иткән сүзләребез ла илаһа илляллах Мухаммад Расулуллах, ул кыямәт көнендә һәм шулай ук кабердә сорала торган иң мөһим әйберләр, иң төп әйберләр. Ла илаһа илляллах. Аллаһтан башка гыйбадат кылырга лаеклы зат юк. Кемгә син табынасың? Динең нинди? Мухаммад Расулуллах, синең илчең кем? Аның белән килгән шәригате нинди? Син ул шәригатькә буйсындыңмы, иярдеңме? Менә ул җәмәгать. Һәм шуңа кабердә дә кыямәт көне басып баскач та Аллаһ каршында иң сораулучы, иң әһәмиятле шушы ике сүз, ике шәһадәт. Ла илаһа илляллах Мухаммад Расулуллах. Шулай ук мөхтәрәм җәмәгать, кеше кыямәттә Аллаһ каршына баскач Коръән турында соралачак. Аллаһ Тәгалә Зухруф сүрәсендә 44-нче аятында әйтә: "Ва иннаху лазикрун лака ва лиқаумик ва сауфа тусалун." Бу, ягъни Коръән, ул сиңа һәм синең халкыңа искә төшерү булып ята. Һәм аннан соң, ягъни кыямәттә ул китап хакында соралачаксыз дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Менә әлхәмдүлилләh, без сезнең белән хәзер Зулқиъда аена кирдек. Шулай бит, Рамазан үтеп китте, Шәвәл ае үтеп китте. Әлхәмдүлилләh, Рамазан аен мәчетләрдә үткәрдек, таравихларны укыдык, Коръән укыдык, кемдер бер хатым кылды, кемдер 2, кемдер 3. Әлхәмдүлилләh. Ләкин ул хатымнар дәвам иттеме соң? Шәвәл ае, Зулқиъда ае, Зулхиджа ае, һәрберебез үзебезгә сорау бирик. Мин Коръәнгә урынып карадыммы? Мин Коръән битләрен алмаштырдыммы, укыдыммы? Яки Рамазанда мощный заряд алдым да, шуның белән биттеме? Рамазанның 2нче көне, Гаит көнендә үк алып куйдыммы Коръәнемне сервантка, шкафка? Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһы Тәгалә Коръәндә бер илченең мондый сүзләрен китерә. Илче әйтте ди, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте ди: "Эй Раббым минем халкым Коръәнне ташладылар, искә алмыйлар" дип әйтте. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, бу аятта искә алынган Коръәнне ташладылар дигән кешеләрнең сүзләренә, шул кешеләр санына кирмәгез, мөхтәрәм җәмәгать. Коръәннең матурлыгын, Коръәннең гүзәллеген ишетеп, укып, мөселманнар гына түгел, хәтта Мәккә мөшрикләре дә шакката иде. Аларның тәкәбберлекләре аларга мөселман булырга бирми иде, ләкин алар төннәрен сахабалар яши торган йортлар кырыена килеп тыңлап тора иделәр. Һәм шул Коръәннең матурлыгына гаҗәпсенеп басып тора иделәр. Һәм шулай ук мөхтәрәм җәмәгать, кыямәттә соралачак иң зур сорауларының берсе ул кешенең намазы. Һәм ул хәтта сораулар арасында иң беренче сорау: намазы нәрсә булды? Намазы ничек булды? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: кыямәт көнне иң беренче иттереп намазы турында сорау биреләчәк. Һәм кешенең намазына карарлар. Әгәр дә кешенең намазы төзек булса, бу кеше уңышка ирешер. Әгәр дә намазы бозык булса, ул кеше кайгы ва хәсрәттә булыр дип әйтелә. Һәм бу намаз бозык дигән сүзне, мөхтәрәм җәмәгать, бик каты уйлыйк. Нәрсә дигән сүз ул бозык? Что такое, когда молитва неправильная, молитва слабая, молитва испорченная?
Это как мы ее выполняем, когда мы ее выполняем, в каком виде мы выполняем нашу молитву, наш намаз, о которой мы будем спрошены в судный день, когда мы предстанем перед Всевышним. И это будет самый первый вопрос. Какая была твоя молитва? И поэтому нужно задавать себе вопрос, о чем я думаю в намазе, мой настрой, является моя смиренность в намазе достаточной, или же наоборот, я отвлеченный, я позабыл обо всем, думаю о своих каких-то мирских делах в намазе. Поэтому это вопросы, которые мы должны задавать самим себе. И это самый главный наш доход, наш капитал, наши инвестиции. Это самая важная инвестиция в наш ахират. И если мы будем должным образом относиться к нашей молитве, и наш ахират, наша загробная вечная жизнь, она тоже будет счастливой. Мухтарам жамагат, Аллаху Тағала Раббыбыз хаммабызны да бәлә казалардан сакласын. Аллаху Тағала хаммабызга да, бу дөньяда да, һәм ахиратта да Аллах Раббыбыз риза булган хәлдә гомерләребезне уздырырга насип әйләсен. Һәм кыямәт көнендә дә Аллах каршына баскач, Аллах Раббыбыз хисабына, я Раббым Аллах, күркәм рәвештә җавап бирергә насип әйләсен. Һәм Пәйгамбәребезнең өммәте белән бергә, Пәйгамбәребезнең күле хаут янына җыелып, һәм шул хауттан су эчеп, җәннәт әһелләреннән булырга Аллах Раббыбыз һәммәбезгә дә насип әйләсен. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.